Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Алсу Нуриева, исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Рәфкат Шахиев үзенең 55-нче көзен каршы алды. 11 яшьлек Камилә Шакирова бездән ярдәм көтә. Музыка күллиятендә орган концертлары сезоны ачылды. Мессенджерларда әлмәтләрне яңа төр караклык турындагы хәбәрләр белән куркыталар. Бу ел явызлыкка балаларны кулланып, кулларына адрес язылган кагаз тоттырып, урамга чыгарып җибәрәләр, диелгән белдермәдә. Россия Эчке эшләр министрлыгының Әлмәт районындагы матбугат хезмәтендә хәбәр итүләренчә, рассылкадагы мәгълүмат фейк, ягъни ялган. Полициягә бу хакта гаризалар килмәгән. Шунысы да бар, нәкъ шундый ук белдерүләр башка шәһәрләрдә 2015 елдан бирле күзәтелә. Төбәгебезнең язучылар берлеге җитәкчесе Әлмәт таңнары газетасы баш мөхәррире Рәфкат Шахиев үзенең 55-нче көзен каршы алды. Әлеге шәхесне төбәгебезнең милләт пәрвәре дип атау дөрес булыр иде. Башта мәктәптә балалар белән, аннан институтта студентлар белән эшләү вакытыннан башлап, бүген татар язучылары һәм татарча газет укучылар белән алып барган эшчәнлегенең асылы бер: телебезне саклау һәм милләтебезне үстерү. Юбилар белән Рәдифә Нугманова аралашты. Газета мөхәрриренең эше күзгә күренә торганнардан түгел. Шулай да тавык чүпләп бетермәслек. Атналык басманы планлаштырасы, материалларны әзерлисе, һәр мәкалә яңалыкны энә күздән үткәреп укучы өчен кызыклы булуын кайгыртасы, паласага салып бастырасы. Буларның барысы да күмәк эш булса да, газета саны өчен җавап бирү баш мөхәррир вәкаләтенә генә карый. Шуңа күрә юбилей алды очрашуына да газетадан бушап торган араны сайларга туры килде. Эштән соң сүз әлбәттә инде татар матбугаты, татар журналистикасындагы кытлык турында сөйләш белән башланды. Biz məktəbdə oxuyan şanım, siz etken şeyi balalarga iqtibar var idi. Nedir kiçkinəginə maqtav sözü olar bilə işlərə öyrənməylər idi. Hazır bit qoraz avul җирлегендә də işsiz intigelər balalar. Ul Бүгінгі вазғиятта өзіңдікі яманлап отыру әйбәт түгіл, бұл яманлау түгіл. Мен тәнқидлей башласаң кіші әйте, сен патриот түгіл, өз иліңдікі дей. Ләкин ялған мақтау шушы дәрәжеге китерді. Филология фәннәре кандидаты, доцент, Россия Федерациясы мәктәпләренең мактаулы укытучысы, Саҗидә Сөләйманова һәм Рафаэль Төхфәтуллин исемендәге премияләр лауреаты булган Рәфкат аганың исеме татар җәмәгатьчелегендә Татарстан язучылары әгъзасы булмый торып, аның иң зур бүлеген җитәкләгән кеше буларак та билгеле. Бу йөкне Шахиевка 2014 елда тапшыралар. Үзенең язучылары белән танылган Әлмәт төбәге язучыларының да эше күзгә ташланып тормый. Һәркем үз урынында да бергәләшеп тә телебезне, милләтебезне саклау юнәлешендә эшли торган мыштым армия дияр идем аларны. Бу армия башында тыныч холыклы, әмма туры сүзле генерал тору татар әдәбиятының киләчәгенә өмет бирә. Үзе турында үзе дә язучы буларак формалашып кына киләм ди бит. Шуңадырмы аның белән булган очрашулар да кызыклырак һәм эчтәлеклерәк уза башлады. Фәнни китаплардан башлаган хезмәтте фәнни әдәби жанрга, анысы үз чиратында әдәби әсәрләргә китерә тоташтыра язучыны. Басылып чыккан соңгы китапларның берсе элеккечә түгел без генә исемле кисә китабы. Кеше бит хәзер сабыр түгел. Теге әйтеп калырга ашыга. Барыбер сабырлык диндә иң саваплы гамәл ул сабырлык. Сабырлыгына бөтен әйберне Аллаһ бергә вәгъдә итә. Ул әйткән эшли ул синең белән мин түгел. Шуңа күрә ул бөтен сабырлыкка үзенә ала. Аннан инде андагы сабырлыкны карап, янинең сабырлыгында күчердем мин аңа. Кишүшәт авылында туып үсеп, шунда урта белем алган Рәфкат Шаһиевның беренче белеме рәссам булуында бик кирәкләр генә белә торгандыр. Лениногорск сәнгать училищесын тәмамлагач, ул хезмәт юлын башта яңа нәдер, соңрак яңа Кәшер мәктәбендә башлый. Шуннан 10 ел туган авылы мәктәбендә директор, аннан Әлмәт дәүләт муниципаль хезмәт институтының татар филологиясе факультеты мөдире, укыту эшләре буенча проректор, доцент. Кая гына эшләсә дә, Рәфкат әфәнденең һәр адымы милләтенә, туган теленә мәхәббәт, аның язмышы хакында борчулар белән сугарылган. Бүген 55-ен тутырган ир солтаннан бу елыннан тайпылмый атлауны максат итә. Рәдифә Нугманова, Дамир Курбанов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Җыр баланы терелтә, күңелен күтәрә һәм аякка бастыра. Сүз 11 яшьлек Камилә Шакирова турында бара. Аның сәламәтлеге туганда ук зыян күрә. Шуңа да карамастан Камилә укый, яза, җырларга өйрәнә. Яшәүгә зур омтылыш, киләчәккә өметләр баглап, яшәүче кыз сездән ярдәм көтә. Тулырак киләсе материалда. Давай найдем ноточку до, покажешь мне? Так, отлично. Обозначили ноточку до, а я сыграю ее здесь.
И это у нас будет прима. Споем с тобой? Прима. Дальше. Жыр дәресенә Камилә бик тә теләп йөри. Аны әнә шулай 2 атнага бер Дарья апасы каршы ала. Дәрестә алар ноталар өйрәнәләр, фортепиано уйныйлар һәм аккордеонга кушылып җырлыйлар. Мы каждый урок что-то придумываем. Иногда занимаемся в журнале, да, музыкально. Һәрбер дәрес нәрсәдер уйлап табабыз, ноталар өйрәнәбез, күзне йомып та уйныйбыз, кулларына күнегүләр ясыйбыз. Так как есть небольшая спастика у ребенка, да, мы делаем какие-то упражнения. Так, у нас есть еще вот такой вот массажер для головы, но мы его используем для рук, да, Камил? Как мы расслабляем пальчики? Ну-ка покажи. Можно помассажировать, да, когда устанешь. Вот, пощупать, прощупать, и тем самым наше осязание, да, когда мы играем на клавишах, оно становится еще более ощутимым. Камилә ДЦП диагнозы белән туа. 7нче айда туган бу бала бүгенге көнгә кадәр үз гомере өчен көрәшә, тормаша, мөстәкыйль рәвештә атларга тели. Хәзер Камиләгә 11 яшь. Күп төрле реабилитациялар үткәч, ул 6 яшендә утырырга өйрәнә. Бүгенге көндә каләм тотып яза да башлаган. Камиләнең әнисе Миләүшә Мөхәммәдиева җыр дәресләре күзгә күренеп кызымны аякка бастыра. Аны күбрәк сөйләшергә өнди, бармаклары белән хәрәкәтләнергә мәҗбүр итә, дип уңышларына сөенә. Одной рукой держала, что она практически лежала на клавишах, то есть она вообще спину не держала. И благодаря работе пальцами вот, у нее пошли продвижения. То есть... Бер кул белән тотып утыра иде укытучы баштарак, аркасын гел тота алмый иде. Хәзер җыр дәресләреннән файда күрәбез. Баш мие эшли башлады, алга китеш нык сизелә. Тяжело было это все разработать. Благодаря пению, то есть у нас был большой прогресс. Җыр дәресләре реабилитацияның бер төре генә. Балага комплекслы дәвалау кирәк. Бала Әлмәт интернат мәктәбендә укый. Уку ягыннан бик акыллы, җитеш һәм укырга зур теләге булган бала ул. Мне очень нравится посещать уроки музыкальной школы, потому что тут бывает весело и очень интересно. Хәзер Камилә ходунки ярдәмендә йөри. Пандус каралмаган җирдә баланы әнисе күтәреп күчерә. Бөтен өмет операциягә. Америкадагы дәвалаулардан соң Камиләнең 2 аягына да басып үзе атлавы гаиләнең хыялы. Операция бәясе 6,5 миллион сум. Гаилә матди яктан бу авырлыкны үзләре генә күтәреп чыга алмаганга, битараф булмаганнардан ярдәм сорый. Алсу Әхмәтҗанова, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә орган концертлары сезоны ачылды. Беренчесе музыка күлиятендә узды. Ул уку йортының концерт эшчәнлегенә дә старт бирде. Уку елы дәвамында ай сайын калабызның музыка күлиятенә килергә һәм концертларда рухи азык алырга була. Бер ай эчендә яңа концерт программасы әзерләгән яшь остаз һәм аның укучылары белән Лина Хәсәншин аралашып кайтты. Орган концертында 6 студентның һәрберсе соло чыгыш ясады. Студентлар башкаруында музыкаль композицияләрнең тулы бер спектр яңгырады. Тыңлаучылар Бах, Франк, Шмидт кебек осталарның бөек классикасына кагылып, чын ләззәт алды. Әзгенә койгырам, бүгенге концертка мин әзерләндем 3 ел. Мин халыкара конкурсында катнаштым, 2нче урын алдым. Музыка күлиятенә килүчеләр Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре Әлфия Шихапова классында белем алган Елизавета Бузерова башкаруында ишетә алды. Орган классы укытучысы, яшь остаз укучылары белән бер ай эчендә шундый эчтәлекле концерт әзерләгән. В сегодняшнем концерте зритель услышит музыку эпохи барокко, а также джазовые произведения 19-20 века. И это будет, так сказать, показ различий разных эпох, да, как было в старину и до чего мы дошли на сегодняшний день. Уку елы дәвамында музыка күлиятендә концертлар яңа программа белән ай сайын тәкъдим ителәчәк. С удовольствием всех приглашаем жителей города, гостей нашего города на это поистине музыкальную эстафету различных вкусов. Лина Хәсәншина, Диана Юдина, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Сәламәттәндә сәламәт акыл. Калабызның мәктәп укучылары ГТО нормативларын тапшырды. Ярышлар көзге фестиваль исеме астында Адымнар гимназиясендә һәм 16нчы мәктәптә узды. Катнашучылар команда зачетында һәм шәхси беренчелектә сынашты.
Білім һәм мәгълүмат алу мөмкинлеген арттырган компьютер смартфоннар бер яктан тормышны җиңеләйтә, ләкин алар артында утырып сәламәтлек какшый. Шуңа халыкны спортка актив ялга җәлеп итү бурычын үтәүче юнәлешләрнең берсе ГТО нормативларын тапшыру. Инде 5 ел Әлмәт мәктәпләрендә җәйге һәм кышкы ГТО фестивальләре уза, башка елларда 11 баскыч булса, быел исә 18. Шуңа күрә катнашучылар саны быел һәр мәктәптән 8 кеше урынына 10-га җиткән. Һәр баскычта бер егет һәм бер кыз ярышты. Барлыгы икенче баскычтан 6-га кадәр 9-17 яшьлек укучылар катнашты. 14 школ города у нас участвуют в этой школе, и остальные школы принимают участие в Эдемнаре. Проводятся состязания по 4 видам программы. Это силовая гимнастика, мальчики подтягивания на высокой перекладине, девочки отжимания из упора лежа на полу. Челночный бег 3 по 10 метров, прыжок в длину с места и наклон из положения стоя на гимнастической скамейке. Нормативлар һәм аның түре яшькә карап билгеләнгән. Һәр баскычның үз бәяләү тәртибе бар. Нормативларны уңышлы үтәгән очракта һәр тапшыручыга алтын, көмеш яисә бронза значок һәм таныклык бирелә. Һәр баскычны алтынга тапшыручыларның берсе Алина Авзалова. Миңа мушы монда атмосфера. Чөнки монда атмосфера шундый спортивный, шундый, активный монда кешеләр. Мин спортны бик яратам, мин спортта бик күп еллар. Алина инде 5 ел ГТО хәрәкәтендә. Кыз кечкенәдән үк үз тормышын спорт белән бәйләргә була. Һәм киләчәктә дә хәвәскәр буларак кына булса да, һәр даим шөгыльләнергә исәпли. Бөтен Россия физкультура спорт комплексы хезмәткә һәм яклауга әзер. ГТО фестиваленең максаты да шул. Үсеп килүче буында спортка мәхәббәт уятып, сәламәт яшәү рәвешен пропагандалау. Лина Хәсәншин, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт компаниясе. Бүгінгі шығарылышта шулар иде. Мин Алсун Риева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.